Украина президентлыгына намзәт Виталий Кличконы көнчыгыштагы Харьков шәһәрендә Русия яклы активистлар каршы алды. Кличко анда Украинаның бердәмлеген яклар өчен килгән иде. Элекке бокс чемпионы Кличко удар фиркасын җитәкли, ул майның 25-нә билгеләнгән президент сайлауында үзен намзәт итеп билгеләде. Украинаның Европа тарафдарлары булган машина йөртүчеләрнең автомайданы Днепропетровскига килеп җитте. Машиналар сепаратизм һәм сугышка каршы кампания кысаларында илнең көнчыгышына таба бара. 9 мартта автомайданның матбугат вәкиле һәм тагын 2 украин журналисты Кырымга кергәндә хәбәрсез югалган дип хәбәр ителә. Мәскәүдә Русия гаскәрләренең Кырымга керүенә каршы урам җыены узды. Активистлар президент Путинны Украинада киеренкелек тудыруда гаепләде. Бу чарага Мәскәү шәһәр хакимиятенең рөхсәте алынган иде. Кабылда кичә 57 яшендә вафат булган вице-президент Мөхәммәд Касым Фәһим җаназасы булды. Хөкүмәт 3 көнлек матәм игълан итте. Әфганстанда яшәгән Таҗик Фәһим Талибанга каршы Төньяк альянсны җитәкли иде. Гыйрактагы Киркук шәһәрендә террорчылар качкан дип шикләнелгән урын утка тотылды. 3 шикле кеше атып үтерелде. Яраланучылар арасында бер террорчы да бар иде дип хәбәр ителә. Гаскәрләр, шартлаткычлар һәм интихарчы билбаулары тапкан.